Иң уңайы, иң күңелгә яткан вакыйга минемчә Төркия белән Россия, Россия белән Төркия арасындагы мөнәсәбәтләрнең сәяси, икътисади, милли мөнәсәбәтләрнең җайлаша башлавы. Инде тискәре вакыйгаларга килгәндә алар да шактый күп булды. Минем күңелемә иң нык калганнарның берсе ул да булса бердәм Россия милләте булдыру турындагы бер тәкъдим белән чыгу. Бер милләт була алмый. Беренчедән бу турыдан-тур Россиянең конституциясенә каршы килә. Чөнки анда күп милләтле Россия халкы дип әйтелгән. Менә бу тәкъдим белән чыккан кешеләр Россия конституциясенә каршы баралар. Шуңа күрә бу мәсьәлә бер минем генә түгел, бик күп кешеләрне дә сискәндергәндер дип мин уйлыйм. Бу начар вакыйга инде ул Россиянең Сүриядәге сугышларга күпләп кирип китүе. Бу бик начар нәрсә Россия өчен чынлыкта. Аны сагыннан халык аңлар дип уйлыйм мин. Яхшы әйбер, мин үземнең китабымны бетердем. Татарларның тарихи этнологиясы дигән хезмәтнең беренче томы чыкты. Бу бик яхшы әйбер минемчә. Bir diplomat, konsul işin en yaxşısı, en mühimi sizin işlegen Respublika bilen ilimtilerinin derecesi. Şuna göre bizim Tataristan bilen hizmetleşliğimiz hem iktisat ülkesinde hem başka ülkelerde biz bu münasebetlerge kanaat biz. Onların zor bir potansiyeli var. Bu potansiyelini biz 2016 yılda yaşırttık. Lakin kilesi yılda tağında işler geçirek. Yaman vaka Ankara'daki Resey'nin ilçesinin vefat olduğu bu facia. Менә уңайын мин әлбәттә Болгар академиясына әйтер идем, чөнки аны инде ул баштан ук федераль проект. Әгәр дә инде ул менә ничек планлаштырылган, шулай эшләп китсә, һичшиксез ул дөнья масштабындагы мәгариф системасы булачак. Һәм икенчесенә килгәндә, менә әлбәттә минем бераз шимне теге борчып торган, күңелне борчып торган мәсьәлә ул да булса, менә мәктәптә дин укыту проблемасы. Ул Россия мәгариф академиясында да инде православ буенча ул мәсьәлә каралып, инде аны каядыр экспертизага җибәргәннәр. Безнең өчен бу елны 16 елда иң уңай, иң тарихка керә торган бер мизгилләр безнең театр өчен ул Санкт-Петербург шәһәрендә гастрольләр. 25 ел без гастрольләргә чыкмаган идек анда. Инде менә 16 елда ниһаять Тостагуногов исемендәге театрда, зур хәтле театрда чыгыш ясадык. Бер атналык гастроль булды. Тискәре якларга килгәндә инде 16 елның безне тетрәндерде, менә күптән түгелне булган очкыч төшү Кара диңгез өстеннән.